Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте. Бәйнама раджулун ямши би тарикин ваджада гусна шаукин ала тарики фа ахраху фа шакара Аллаһу лаху фа гар фа гафара лаху. Күннәрдән бер көнне бер кеше юл булып барганда, юл буйлап барганда шәнишкеле бутак күреп ала. Хам аны юлдан алып куя. Аллаһ шуның өчен аңа рәхмәт белдерде һәм аның һәм аны гафу итте. Бу кеше бар тик юлдан шәнишкеле, yani яни кешеләргә авырлык, кешеләргә газап китерә торган бар тик шәнишкеле бутакны алып куйды. Алла шуның өчен аңа рәхмәт белдерде, һәм аны гафу итте. Күз алдына китерәсезме, гафу итте. Бу хадистан без күрәбез. Нин дигенә гамәл булмасын, нин дигенә гамәл булмасын аң асатын қорға айрамы. Әгер нинди де болса, ғамал ішлерге қолыңнан келе екен, шұндағы бұл ғамал ішлер айгерек. Бұл ғамал бәләке едіп, хам башқасы деп қалдырға айрамы. Қатірлес мә бісімнен башқа қарисарда құдық, пиғамбары біз салаллаға ғалайық өсәлем айтты, Аллах бар тек бір әтіні қиыдан су алып мініп ішірткен үшін Гунахлы бір хатынга, гунахлы бер хатынга, бик зур гунахларыштанган хатынга Аллах гунахларын кешерде. Гунахларын кешерде. Хатırlaysынмы? Бор тик социал кондишн. Абу Хадисдә bu алып кылган эш. Шулай ук Пәйгамбәрүс сәллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ла тахкыронна минал магруфи шайъа". Нинди генә, нинди генә яхшы гамәл булмасын, Аллаһ салкын карамайды. Аллаһ салкын карамагыз Бәлки Аллах сине шушы ғамәлең өчен синең гынахларың кечер. Бәлки Аллах сине шушы ғамәлләрең өчен җәннәткә кертер. Қиямат көндә килерсең Аллаһ каршына. Бәлки синең үшәүңә әзме җитмәгән шушы ғамәлләрең куып Аллаһ Таала яхшы ғамәлләреңне бастырыр. Хәтерлисме тансымна шулай ук сынымна хадиста укыдык. Көннәрдән бер көнне Мәдинәдә яшәүче бер хатын пәйгамбәрбезгә минбар ән бәр ана қр аашқа басып вғаз қтырам была ддәресə алып баратырам жұмағағаəзəін. Бұ хатын анау мин баряса бере хәм пийр бәрііз, ұнан соң шушы мин барға басыпзəін қтыған бола. Хәм үлгенші ол bu мин барны алмаштыррын хәм шушы мин барны жәннтте яғаға улырты қоя. тик бір мин баряса бере. Алла мин барны жәнәткә қоя.